Milli bizeklerge boy Сабан тойы һәм Ака той бәйрәме Шөпрәле район авылларында татар һәм шуаш халыклары бәйрәмнәрен оештырдылар. Бәйрәмнәрнең күркәм мизгелләре киләсе язмада. Кеше шынлы авылы Сабан тойына тирәк авыллардан, хәтта күрше Ульяновский өлкәсеннән дә кунаклар җыелды. Иң яхшы механизаторларны, сыер савучыларны, зоотехникларны хөрмәтләделәр. Кыйммәтле бүләкләр эштә яңа уңышларга этәре, ди оештыручылар. Иң югары уңышны елда без бер алабыз. Үткән елда 60 центнердә уңыш алдык, 650 центнер шикәр чигендереннән алдык. Елны әйбәт тәмамладык. Бездә бүләкләр бик зур. Хезмәт алдынгыларын бүләклибез. Менә бу бүгенге безнең Сабан туйында хуҗалыкка бер 2 миллион сумга төшә. Шу 2 миллион сумның ярты бүләкләр. Шунлы хуҗалыгы безнең язгы кырышлары нәтиҗәсе буенча беренче урынны яллады. Һәм инде мин менә бу дипломны Борис Павловичка тапшырырга рөхсәт итегез. Борис Павлович сезне котлыйм һәм зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кеше шынлы авылы һәр вакыт районның агросәнәгать уңышларына зур өлеш кертте. Иң яхшы игенчеләр, терлекчеләр, тракторчылар нәкъ менә биредә яши. Илнур Садинов шынлы хуҗалыгы механизаторы, районның быелгы чәчү батыры, тыйнак, әмма эшчән егет. Таләпләр дә югары, бүләкләре дә юмарт дип саный ул. Чәчүләр яхшы үтте инде, Аллага шөкер, техникалар ватылмады. Барлык та инде техник, агрономнар яхшы эшләп тордылар. Запчастлар яхшы, ГСМ безнең инде Борис Павлович заранее алып куя бөтен әйберләрне. Тәҗрибәсе зактан бирле эшли инде ул. Мин бу колхозда инде 2008 елдан бирле эшлим. Хуҗалыкта мул яңгыр көтәләр. Чәчүдәге тырышлыклары буша китмәсен диләр. Күрше Үби авылы җирлегендә дә яңгырга өметләнәләр. Шул ук көнне биредә Чуаш халык бәйрәме Ака той узды. Чәчүгә игъмак асадылар. Бу бәйрәмдә Сабан туена охшаган үзенчәлекләре дә бар. Кулга-кул тотынышып мәйданда әйләнү, яңгыр теләү юласын үтәү мәҗбүри санала. Ака той бәйрәменә читтән дә кунаклар килгән. Николай Угаслов, Шүпрәле районында туып үскән эшмәкәр, Чувашия парламенты депутаты, һәр вакыт халык бәйрәмен үткәрүдә ярдәм итә, милли мәдәниятның саклануына сөенә. Молодежь в национальном костюме и как президент Чувашского национального конгресса, это мне очень приятно. Значит, Чуваши поднимается, везде разговаривают на чувашском языке. Не бывает месяца, чтобы я сюда не приезжал. Бөтен Россиядә танылган Созвездие йолдызлык фестивален оештыручы Дмитрий Тумановның ата-бабалары 11 гасырда ук инде яңа Элмәле авылына нигез салган. И самое главное, сегодня на этой площадке вы видите этих красивых людей в национальных костюмах. Мы здесь выполняем в Татарстане код Владимира Владимировича Путина. Не даем размывать великий национальный культурный код нашего многонационального народа. Яңа Үби авылында халык бәйрәменә тагын бер мөһим вакыйга өстәлде. Сугыш ветераннарына куелган һәйкәл янында тыл хезмәтчеләренә һәм төрле гаскәрләрдә ватанны саклаучылар истәлегенә 2 стелла ачылды. Тантананы балаларның алып баруы символик мәгънәгә ия. Ватан һәм авыл тарихын белеп, алар үз җирләренең патриотлары булып үсә. Ул арада күрше кеше шынлы авылында Сабан туеның иң кызган чагы, көрәш батырының иңнәренә тәкә салдылар. Сабан туе эстрада артистларының дәртле чыгышлары белән тәмамланды. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы.